Гөлзилә Уфага беренче тапкыр гына килми. Әтисенә ияреп тә, классташлары белән дә килгәне бар иде. Әмма кемгәдер ияреп йөрү бер хәл, япа-ялгызың бөтенләй икенче. Сәнгать институтының кайда урнашканлыгын, аңа вокзалдан ничек барырга икәнен белә иде ул. Автобустан төшкәч, тирә-ягына каранып, бер тын торды да, тәвәккәл адымнар белән тукталышка юнәлде. Кабул итү комиссиясының ишек төбендә чират зур түгел иде. «Кайсы яктан буласың соң, балам?» – дип сорады чират ахырында торган хатын. Тәбәнәк буйлы, юан гына гәүдәле бу апаның кояшта янган йөзендә дә, ягымлы күзләрендә дә үзенә аудара торган ниндидер көч сизелә иде. «Әти, әниең бармы соң?» «Аларның мине озатып йөрергә мөмкинлеге юк», – диде Гөлзилә. Аннан соң кыз кинәт туктап калды. Уйлаганын әйтсә, апаны кимсетер кебек тоелды. Башына килгән иң беренче фикерне әйтеп салырга ашыкты. «Мин Уфада беренче тапкыр гына түгел, йөри беләм». «Менә әйбәт», – дип елмайды хатын. «Минем кызым белән бер тирәдәрәк булсагыз иде». Ул бигрәк сүзне әйтеп бетерә алмады. Кызы да килеп җитте. «Икенче этажда икән», – дип пышылдады ул әнисенә. «Бар, урап кил». «Менә Гөлзилә белән таныштык әле», – дип елмайды хатын. «Бигрәк әйбәт балага охшаган. Ул да бер үзе генә. Таныша торгыз, Нурия кызым. Бәлки, дуслашып та китәрсез». Нурия әнисенең сүзен җипләгәндәй елмаеп, җиңелчә генә баш кагып куйды да бер сүз дә әйтмәде. «Начар кыз түгел бугай, чынлап та бер бүлмәгә эләксәк яхшы булыр иде», – дип уйлады Гөлзилә. Озын чәчле, ягымлы карашлы чибәр кыз аңа ни өчендер бер нинди хәйлә мәкергә сәләтсездер кебек тоелды. Шундый әхирәте булуга Гөлзилә бер кайчан да каршы килмәс иде. Чират тиз килеп җитте. Гариза язып, тиешле документларын тапшыруга бер кәгазь кисәге тоттырып, бухгалтериягә җибәрделәр. Анда акча түләгәч, тулай торакка барып урнашасы гына кала. Комендант бүлмәсенең ишек төбендә яңа танышлары белән тагын очрашты Гөлзилә. «Сине көтеп торабыз, кызым», – диде хатын аның аркасыннан сөеп. «Бер бүлмәдә булсагыз иде, нигәдер күңелемә охшадың әле». «Иртән чыгып киткәннән бирле бер тәгам да капмадым», – диде Нурияның әнисе. Бүлмәгә кереп урнашкач, сумкасындагы ризыкларны өстәлгә җәя-җәя. «Менә буларын җылытып ашарбыз, чәй дә куярга кирәк булыр». Кызлар савыт-сабылар күтәреп кухняга чыгып китте. Кухня дигәне 2 газ плитәсеннән 2 су краныннан торган бер бүлмә икән. Кранны ачу белән тутыклы су бурхылдагач, Нурия дертләп куркып куйды. Кулындагы чәйнеген чак төшереп җибәрмәде. Аннан соң икенче краникка үрелде. Анысы да шулай ук усал кылангач, аптырап Гөлзиләгә бакты. «Кара әле, малай, әллә соңга сукмый инде бу?» «Авылдан килгәнне чамалыйлардыр», – дип елмайды Гөлзилә дә. «Азрак торсын әле, суы да тотыныкланыр». Савыт сабаны шайкатып чәйнеккә су алгач, газ плитәсен кабыза белми азапландылар. «Ой, малай, шушы нәмәстекәйләренә кадәр мыскыл итә бит. Ничек яшәрбез инде монда?» «Бу юлы без гаепле түгел, Нурия. Плитәләрнең берсе генә эшләй. Соңрак тазартып алырбыз әле». Кухня мәшәкатьләреннән котылып, коридорның икенче очындагы бүлмәгә атлаганда, 2 яклап буйдан-буйга тезелеп киткән ишекләрнең берсеннән ыспай гына киенгән 2 ир-ат килеп чыкты. Аларның берсе Гөлзиләгә таныш шикелле тоелды. Чынлап та, якынрак килгәч, кыз аны таныды. Әхмәт Сабиров иде ул. Йөрәге ничектер жу итеп куйды. Бит очлары кызаргандай булды. Әлегә икәү нәрсә турындадыр бик бирелеп сөйләшеп килгән җирләреннән кызлар янына җиткәч, алар ягына күз ташлап якты елмаю бүләк иттеләр дә ары киттеләр. «Танымады», – дип уйлады Гөлзилә. «Танымады. Теге вакытта ничекләр сайраган иде. Кил, шалтырат, мотлак ярдәм итәрмен имеш. Шулай инде чын артист шундый булырга тиештер». Гөлзиләнең кинәт үзгәреп китүен Нурия сизде ахры. «Кара әле моны, бу 2 тараканны», – диде ул сыгбыйларча гаҗәпләнеп. «Кара әле, буларына кадәр соңга сукмаган була». «Менә дөрес әйттең, каян шундый тиз таптың син аларга исемне?» «Соң аларны башкача да атап буламыни?» – дип тагы да ныграк гаҗәпләнде Нурия. «Тараканны сездә таракан димиләрмени?» Бу юлы Гөлзиләнең күзе маңгайына менде. «Кая, нинди таракан?»
Әнә иш, Нурия идәннән үзләренә каршы ашыкмыйгына шуышкан ике тараканны күрсәтте. Нәрсә? Син шуларны әйтәсеңмени? Гөлзилә кычкырып көлеп җибәрде. Ничектер күңеле күтәрелеп китте аның. Нурия белән бер бүлмәгә урнашуларына тагын бер тапкыр сөенеп куйды. Әхмәт Сабировның шулай танымыйча үтеп китүен кыз ни өчендер авыр кичерде. Аның белән очрашу күренешен кабат-кабат күз алдыннан үткәрде. Бер уйласаң, ни өчен Гөлзиләгә беренче булып эндәшергә тиеш иде әле ул? Кем аның өчен Гөлзилә? Бәлки, искә дә алмый калгандыр. Табак савыт күтәреп, монда йөридер дигән уй каян башына килсен танылган артистның? Хәер, ни өчен шулай кызып-кызып баш вата әле Гөлзилә? Ниндидер Әхмәтнең хаҗәте шулай ук зурмыны аның өчен? Ярдәм итәрмен имеш. Аннан башка укырга керә алмыймы әллә кеше? Уфага килгәндә күңеленең бер почмагында әнә шундый шатлыклы өмет бар иде шул. Мин япа-ялгыз түгел әле. Әхмәт Сабировны беләм, ул аз гына булса да ярдәм итер дип уйлый иде. Шулай дип үзен тынычландыра, дәртләндерә иде. Шулай дип уйлаган сайын укырга керә алачагына ышанычлыгы арта иде. Бүген аның шушы уе челпәрәмә килде. Ярый, булсын, үзе тырышачак Гөлзилә. Үзе тырышмый икән, хит әллә кем ярдәм итсен, бер ни майтара алмаячак ул. Кыз Әхмәт Сабировның визиткасын йыртып, чүп савытына ташлады да җиңел сулап куйды. Визитка белән бергә кемнеңдер ярдәменә өметләнү хисе юкка чыкты. Үз-үзенә булган ышаныч кына торып калды. Шулай итеп аның күңеленнән сызып ташлаган иде Гөлзилә. Кич җиткәндә Әхмәт Сабиров үзе килеп керде. Менә кайда оялаган икән, диде ул керә-керешкә үк. Килү белән шалтыратырмын дигән иде. Әхмәт абый? Исәнмесез? Әйдә, үтегез. Ну, ничексең кәефләр? Әйбәт кенә урнаштыгызмы? Юк, шәй әзерләп тормагыз, диде ул Гөлзилә чәйнеккә тотынуга. Мин озакка түгел, әле менә исемлектә сине күрдем дә, кирип хәлеңне белеп чыгым дидем. Шулай дисә дә, Әхмәт Сабиров озак кына сөйләшеп утырды. Кайнарланган чәйдән дә баш тартмады. Сүз хәл-әхвәл белешүдән имтиханнар тирәсенә күчте. Танылган артист нинди ситуацияларда нәрсә эшләргә кирәген дә аңлаткалап, алар арасында сәнгать кешеләре тормышыннан анекдотлар да сөйләп алды. Вакыт-вакыт Гөлзиләгә кызарырга мәҗбүр итә торган карашларын да ташлады. Җаен туры китереп кызның аркасыннан сөеп алырга да, чәчләренә, битенә тиеп үтәргә дә, я теге, я бу өлкәгә кагылышлы комплиментлар әйтергә дә онытмады. Ярый кызлар, рәхмәт сезгә, диде ул ниһаять урыннан кузгалып. Озакламам дигән идем, сез гүзәлләрдән аерылып буламысың? Иртәгә тагы бер кирип чыгармын әле. Бәлки минем студияга барып әзерләнербез. Карале, бигрәкләр дә әйбәт кеше инде, диде Нурия. Сабиров артыннан ишек ябылгач, үзе итәгатьле, үзе күңелле, үзе ярдәмчел, чибәр дә. Ул сиңа битараф түгел бугай. Гөлзилә елмаеп кына куйды. Нурия, синең сөйгән егетең бармы, дип сорады ул, бер тын торгач. Юк, арттан иярәштергәннәре бар, үзем яратканы. Синең? Минем? Гөлзилә хыялы елмайды. Минем бар. Кемсең ул? Нурия ишеккә күзәтеп алды. Дөньядагы иң әйбәт кеше. Исеме ничек? Әйтмим. Үзе итәгатьле, үзе, дип Нурияның сүзен күңеленнән генә кабатлады ул. Чынлап та Сабировның үз-үзен тотышында да, сөйләшүендә дә, елмаюында да ниндидер серле бер нәфислек бар. Яндырырдай булып мизгелгә генә синең тарафка ташланган карашын әйтеп торасы да түгел. Очрашуның тәүге мизгелендә үк үзенә әсир итә торган сөйкемле сөяге бар аның. Таһир андый түгел иде. Саллы салмак хәрәкәтеннән ышанычлы ныклык, җылылык сизелеп торса да, калганына ул тәпи басып кына килгән сабый иде. Сүзләрне ачык әйтеп, матур итеп сөйләшә дә, аларны кул, йөз хәрәкәтләре белән җиренә җиткереп куя да белми иде. Кыскасы, Таһир гади авыл малае. Таһир артист түгел иде. Ул үзе иде.
Икенче көнне Әхмәт Сабиров Гөлзиләне институт ишеге төбендә очратты. Кыз консультациялардан чыгып килә иде. Нурия китапханәдә калганлыктан бүген ялгызы гына кайтырга туры килде. "О, Гөлзилә", дип дусларча кочаклап алды ул. "Консультациядәнме?" "Дөрес, анда йөрергә кирәк. Тырышларны имтихан алучылар да ярата ул. Аннан соң быел укырга керү күпкә авыррак та булмакчы әле." "Авыррак?" Әйе, беренчедән абитуриентлар искиткеч күп, бүтән бер елны алай булганы юк иде. Икенчедән өстәмә предметлар, өченчедән имтихан алучылар ифрат дәрәҗәдә талапчан кыланачак. Гөлзиләнең күңелендә нидер өзелгәндәй булды. Арка үзәге буйлап салкын йөгереп үтте. Ул хатта калтыранып куйды. "Тик син курыкма", моны сизенгән артист кызның биленнән алды. "Син үтәчәксең, талантың бар синең. Аннан соң бер елмаеп җибәрсәң, ярты комиссия аяңа егылачак." Шундый вакытта елмаеп булса икән, кыз Сабировның кулы үзлегеннән шуып төшәрлек итеп җиңелчә генә борылып куйды. "Безнең әти әйтә торган иде, елмайганга акча бирмиләр." "Әтиеңә бирмиләрдер", Сабиров мут көлемсерәде. "Ә син башка мәсьәлә." Укырга керә алмасам, Гөлзилә үз сүзеннән үзе дөртләп китте. Ярый инде, борчылма шулкадәр. Талантың бар, без дә ярдәм итәрбез. Керәчәксең, кыскасы, күңелеңне төшереп интекмә дә, барысы да үзеңнән тора." "Миннән генә торса иде дә ул. Син студент булып, укуның җайына төшеп киткәч, концертларга да йөрерсең. Сәхнә үзеннән аерылмаганны ярата ул. Осталыгың да камилләшә торыр." "Әйе, укуга өлгөрерсең әле. Аннан соң кем шундый мөмкинлек әзерләп куйган ди?" "Эй, Гөлзилә җаный, шундый сүзләр сөйләп үзеңне дә мине дә кимсетмәсенә. Барысы да булачак. Үз төркемемә алам мин сине. Ә укуны тамамлауга инде билгеле җырчылар рәтендә булырсың." Мондый хәстәрлектән кызның күңеле тулып китте. Чынлап та, нинди изге җанлы, олы йөрәкле кеше бу Әхмәт Сабиров. Бер уйласаң, кем инде аның өчен Гөлзилә? Туганымы, яшьтәшеме, җан дустымы, кем? Танышканнарына да күпме генә бит әле. Изге кешеләре юк түгел шул җирнең. "Мин моннан бурылам инде, Гөлзилә", дип елмайды артист. "Студияга барырга кирәк. Ашыкмасаң, бәлки син дә күреп китәрсең." Мондый тәкъдим кызыктыра да, шул ук вакытта күңеленең кайсыдыр күзәнәге тыелырга да куша иде. "Юк, рәхмәт", диде Гөлзилә. "Башка вакытта. Үзең карыйсың анысын." Сабиров серле карашын кызга төбәде. "Минем эш шартлары һич кенә дә кызыксындырмый мөнисең. Яңа заманча аппаратуралар, үзең дә җырлап карар идең." Мондый тәкъдимгә кисәк кенә ни дип җавап бирергә белмәде Гөлзилә. Профессионалларның эш урынын күрергә, бигрәк тә үзе җырлап карарга нык кызыга ул, әмма ничектер уңайсыз да кебек. "Ә мин сезгә кымаучы аламыйммы соң?" Буенда аның ризалыгы иде. Студия дигәне мәктәп спорт залыннан аз гына кичерәк икән. Стена буйлап һәртөрле аппаратуралар тезелеп киткән. Уртада аяклы берничә микрофон, 3 клавиша, алар янындагы утыргычларда гитаралар сөяп куелган. Стенаның бер ягы иңеннән-иңенә 2 метр чамасы биеклектәге полировкалы такталар белән тышланган. Хәер, булары кием-салым һәм һәртөрле кирәк-яраклар кую өчен шкафлар икән. Сабиров шул күзгә ташланып тормаган ишекләрнең берсен ачып кызган дәште. "Ә монысы минем кабинет була инде." Сабировның бүлмәсе үзе соклангыч иде. Түрдә Т хәрефе рәвешендә ялтыравыклы зур өстәл, ике яклап йомшак урындыклар тезелеп киткән. Өстәлгә каршы якта зур телевизор, колонкалар һәм башка аппаратуралар урнашкан шүрлек стенка. Идәндә затлы келәм. Монда килеп кергәч, Гөлзилә үзен бөтенләй кечерәеп калгандай хис итте. Ул институтка керү-кермәүдә икеле булган мескен авыл кызы, ә Сабиров менә нинди шәхес. Кешелеклелеге, гади бер авыл баласы белән үзен шундый итеп тотуы Сабировны кыз алдында тагы да үстереп җибәрде. "Музыкантлар кайтып киткән бит әле", дип борчылды Сабиров. "Алдан хәбәр итмәгән идем шул киләсеңне. Ярый, үзем уйнармын. Нинди җырлар җырлыйсың?" Гөлзилә җырларын атагач та музыка коралына барып ябышмады артист. Башта тын юлларына, кан йөрешенә иркенлек бирә торган күнегүләр ясатты.
Кыз дөрес эшләмәгәндә аны төзәтеп, ничегрәк итәргә кирәклеген күрсәтеп бирде. Аннан соң гына аппаратуралар янына килделәр. Сәхнә йолдызы булачаксың син, Гөлзилә, диде Сабиров. Кыз җырлап туктагач, башкача җыр хакында сүз әйтмәде. Хәер, монысы да артыгы белән җиткән иде кызны бәхетле итәргә. Хәзер чәй эчеп алыйк. Синең дә карының ачкандыр. Рәхмәт, Әхмәт абый. Җыр моң дөньясы булып тоелган студиядан тиз генә китәсе килмәсә дә, кыз уңайсызланды. Кайтым инде мин. Син уялып торма, Гөлзилә. Иртәдән бирле бер нәрсә дә капмагансыңдыр бит әле. Сабировның кыяфәтендә аталарча хәстәрлек иде. Кызның икеләнеп торуын күреп, тәвәккәл генә итеп биленнән алды. Әйдә, Сабиров кип кабинетның иң түрендәге ишекне Гөлзилә тәү кергәндә искә алмаган икән. Хәер, ул белмәгән кешенең күзенә әллә ни бәрелеп тә тормый. Монысы безнең кечкенә юал бүлмәсе инде, дип таныштырды артист. Кай арададыр өстәлдә колбаса, сыр, балык икрасы килеп утырды. Алар янына башка нигъмәтләр өстәлдә. Кай арада кайнап өлгергән кофесы да булды. Иң соңыннан Сабиров 2 фужер куйды һәм шампанский чыгарды. Гөлзиләнең моңа кадәр бер тамчы да шарап капканы юк иде. Шулай да Сабировның кыстауына каршы тора алмады. Уртлап куйды. Үз фужерын бушаткач, артист Гөлзиләгә текәлде. Гөлзилә, синең егетең бармы? Бар, диде кыз, бит очларына алмаландырып. Кинәт аңа сөйгән егете бер көйгә. Сабиров белән икәүдән икәү генә шарап эчеп утыру оят булып тоелды. Сабиров исә аңа бөтенләй игътибар итмәгәндәй, институтка керүнең авырлыгын, хатта талантлы кызларның да үтә алмавын, аларның ничек өзгәләнүләрен, студент булу хакында, хатта әхлак кануннарын бозарга да әзер торуларын сөйләде. Таланты бармы, юкмы, институтка кергәннәр аны тамамлап чыга. Әдәм була. Әкрә алмаганнар, хыяллары шилпәрәмә килә. Бөтен дөньясыннан өмет өзеп, юлдан язучылар да юк түгел, дип тамамлады ул сүзен. Һәм үз фужерына шәраб куйды да Гөлзиләгә төбәлде. Эх, шул имтиханнарны бирә алсам, дип үзгәләнде кыз. Сабиров сөйләгәннәрдән күңеле төшеп, укырга керә алсам, мин иң бәхетле кеше булыр идем. Әйе, дип сузды Сабиров, аннан соң фужерыннан уртлап куйды. Быелгы имтиханнар бик авыр булачак. Нинди сораулар биреләчәген алдан бел иде дә ул. Көлеп, елмаеп кына бир иде шул имтиханны, дип хыялланды кыз. Син акыллы кыз, Сабиров аңа тәү күргән кебек карап куйды. Тик бу гына аз. Беләсеңме, экзаменаторларның ничек эш иткәнен? Кемнәрнең нинди билге алачагы имтихан башланганчы ук билгеле була инде. Үз көче белән керү мөмкинлеге бары тик 4-5 балага гына бирелә. Ничек инде алай? Гөлзилә үз колагына үзе ышанмады. Талантлы, әзерлеге булмаса да укый аламыни кеше? Дөнья бу, сеңлем, яшьсең әле, тора-бара үзең дә төшенерсең. Беренчедән, безгә бөтенләй сәләтсезләр килми. Икенчедән, белгечләр кул астында даими шөгыльләнү бер кайчан да нәтиҗәсез үтми. Ни өчен 4-5 кенә урын? Калганнары? Анысын без хәл итмибез. Быел ул урыннарда бөтенләй юк диярлек. Гөлзилә нидер әйтмәкче булган иде дә, елап җибәрүеннән куркып дәшми калды. Гөлзилә, син гади колхозчы баласы. Артыңнан йөрер кешең дә юк, үзеңә юлны бары тик үзең генә яраласың. Талантлың, шибәрлегең бар. Бу сәнгать кешесе өчен аз түгел, ләкин ул гына җитми. Сабиров сүзенең асылын ничек ит ашып салырга белмәйтләнде. Фужерын корытып куйды, аннан соң торып суыткычтан коньяк алып үзенә салды, анысын да эчкәч сүзен дәвам итте. Син ришват бирә алмыйсың, абруйлы бәйләнешлегең юк, ләкин сиңа ярдәм итә торган бер кеше бар. Кем ул? Кызның күзендә шатлык очкыннары балкып китте. Югарыда, бүлдермә. Сабиров атакага барган солдат кебек иде. Аңа кыз кирәк. Саф, гүзәл кыз. Аңлыйсыңмы? Минем әти-әнием бар бит инде, дип чын күңелдән гаҗәпләнде Гөлзилә. Аңа саф кыз кирәк. Саф кыз. Моның мәгънәсенә төшенүгә Гөлзилә яшен тизлеге белән алдындагы фужерын бушатты. Нәрсә? Ул талпынып куйды, ләкин ничектер үзен кулга алып урында утырган килеш калды. Мин аның хатыны булырга тиешмени? Сөйәркәсе, дип төзәтте артист.
ул сине җил давылдан курчалау өчен булыр. Сабыр ит, Гөлзилә, диде Сабиров, кызның күзендәге очкыннарын күреп. Тыңлап бетер. Бу бик ук куркыныч нәрсә дә түгел. Укырга кергән кызларның күбесе беренче курста ук үзенең сафлыгын югалта. Кайсы алдана, кайсы... Гөлзиләнең бөтен тәнен калтырау алды. Тәү карашка ярдәмчел, кешелекле булып күренгән Сабиров аңа фәхишәлек тәкъдим итеп утыра түгелме соң? Бәлки бу төш кенәдер. Юк, Сабиров моңа бара алмас иде. Танымыйм мин сезне, Әхмәт абый. Гафу ит, Гөлзилә, буларны мин яман уйдан сөйләмәдем. Сайлау синең иркеңдә. Бу сөйләшү имтиханнар нәтиҗәсе билгеле булгач та үз көчендә кала. Кабахәт кешесез, Әхмәт абый. Гөлзиләнең тамагына төер тыгылды. Тик бу адәмгә сер бирергә теләмәде. Башын югарырак күтәреп, горур кыяфәт алды. Мин мондый хурлыкка үлсәм дә бармаячакмын. Минем сөйгән кешем бар, сөйгән эшем бар. Җырлар өчен фәхишә булу мотлак түгел. Ул торып ишәккә юнәлде. Сабиров та аңа ярды. Аңлыйм мин сине, Гөлзилә, диде Сабиров булдырга чыккач. Аңлыйм һәм сокланам. Кулдан килгәнчә ярдәм итәргә тырышырмын, әмма гарантия юк. Тик мине гаепләмә. Син студент булсаң, иң нык сөйгән кеше мин булачакмын. Уңыш телим сиңа, сеңлем. Гөлзилә дәшмәде. Сабировның үзе дә, матур сүзләре дә аның өчен мәгънәсен югалткан иде инде. Кадерле дусларым, бүген мин сезгә Марат Кабировның «Мөхәббәттән җырлар кала» дигән әсәреннән 5нче бүлекне укыдым. Иртәгә тап шушы вакытта 6нчы бүлекне тыңларга әзер булыгыз. Хәерле сәгатьләр теләп калам сезгә.